Республиканың район калаларында йыелыштарның башкортса оештырылуы матур күренешкә әйләнә бара. Туган телдә кәңәшмәләр Елайыр, Бөрьян, Баймак районнарында үтте. Бүген килеп был башлангыцка Сибай депутаттары ла кушылды. Кала советының 41-нче утырышында депутаттардан тыш хакимият башлыгы Рөстәм Абзалов, уның урынбасарлары катнашты. Сараны совет рәисе Азат Камбулатов алып барды. Халык хәйләүчеләре бөтәһе 7 һорауды караны. Тәүгеләрдән булып 4-нче сакылыш советына депутат хәйләүнең һөҗүмчеләре турында урындагы комиссия рәисе Сафа Ишмөхәмәтов телмәр тотты. Башкортстан Республикасы Сибай калаһы Кала округы 4-нче сыгарылыш советының бер мандатлы 10-нчы һайлау округында үтәмә депутат һайлау үтте. Һайлау һөҗүмчесе ыссын дип танырга. Икенче Башкортстан Республикасы Сибай калаһы Кала округы советының бер мандатлы 10-нчы һайлау округы буенча Косарев Владимир Николаевич һайланды дип танырга. Ул 1977 елда туган. Эш урыны Башкортстан Республикасы Баш автотранс дәүләт унитар предприятиеның Сибай автотранспорт предприятиеһы филиалы директоры. Бөтә Рәсәй Бердәм Рәсәй сәяси партияһының Башкортстан төбәк бүлексә һайлау берекмәһеннән тәкъдим ителгән. Көн тәртибенә сыгарылган башка мәсьәләләргә килгәндә, Торлык коммуналь хуҗалыгы идаралыгы директоры урынбасары Нур Сиддыков төзекләндерү кагыйдәләрен билдәләү турында проект карары буенча чыгыш яһаны. Торлак контроле буенча инспектор Эмма Дәүләтгәрәева иһә Торлак урынына заявка бирүче гражданинның бер гаилә агзасына базар хакы исәпләү күрсәткечләрен билдәләү буенча һәм заявка бирүче гражданинның һәр гаилә агзасына килем алу күрсәткечләренең сиген раслау буенча карарларына үзгәрешләр индерү турында һөйләнә. Бөтә һорауларны ла депутаттар бер тавыштан кабул итте. Сара һуңында яңа һайланган депутат Владимир Косаревка таныклык тапшырылды. Халык хәйләүчесе Эльяна Кириллова республиканың муниципаль берәмлектәре советы ассоциациясының мактау кагыды белән бүләкләнде. Беренче тапкыр үткән район советы депутаттарының сессиясе башкортса үтүендә бернинди дә ризаһыдлык белдерүчеләр табылманы. Сибай калаһында күп милләтле халык яшәвен исәпкә алганда, барыһы ла ике дәүләт телендә яхшы белә дип әйтеп булмый. Шуңа карамастан, бындай сараларның күбрәк үткәрелүе хакында тәкъдимнәр булды. Бүгінгі Сибай калаһы Кала округы советы депутаттарының ултырышы тарихи вакыйга дип әйтергә була. Чөнки бүгенге ултырыш башкорт телендә үтте һәм онлайн трансляция белән үткәрелде. Был карар әлбәттә безнең республиканың башлыгы вазифаһын вакытлыча башкаручы Радиф Фаритуллның форманы буенча яңарак үткән форманы буенча был ултырыш үтте. Башкорт телендә үткәрергә кирәк ултырыштарды дигән һәм киләсәктә лә ошо форматты без күбрәк үткәрергә дип планга тотабыз. Исламлап та үз телебезне бuna ушулай дип популярлаштырып, киләсәктә үтеп килгән буынга кала халкына үзебезнең шәхси мисалыбыз белән әйткәргә теләйбез. Исламлап та телебезне онытырга ярамай һәм үз телебездә шул утырыштар киләсәктә күбрәк булсын дигән теләктә калабыз. Айгөл Хәмитова, Радмир Исәнголов, яңалыктар хезмәте.